Әссәләмегаләйкүм вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһү, дуслар! Кәефләрегез ничек? Яхшымы? Сөбханаллаһ, минеке дә бик шәп! Әйтимме нәрсә? Шул яхшы кәефләрегезне мин тагы да күтәрә алам. Ничек дисезме? Бик җиңел генә. Бүген без сез яраткан тәм-томнар турында сөйләшәчәкбез бит. Шулай ук бүген танылган пешекчедән мастер-класс та булачак. Ничек, дуслар, сез тәмле темага күчергә әзерме? Алайса, киттек! Пәйгамбәребез салаллаху галәйхи вәссәлам ашаган һәр кисәге өчен Аллаһка рәхмәт укыган кешедән Аллаһ разый булыр дигән. Үзенең төрле ризыклар турында да хәдисләре бар аның. Мәсәлән, бал турында пәйгамбәребез салаллаху галәйхи вәссәлам болай дигән: Кеше бал ашаса, аның гәүдәсенә 1000 дару керә һәм аннан миллион чир китә дигән. Үлгән кешенең эчендә бал булса, аңа тәмуг уты кагыла алмас. Ә хөрмә җимешләрен Аллаһның илчесе җәннәт җимешләре дип атаган. Аларның агуланганга каршы шифасы бар дип әйтә торган булган. Йөкле вакытта карбыз ашаса, хатыннарыгыз чибәр һәм яхшы холыклы бала тудырыр дигән безнең пәйгамбәребез. Пешекче аш-су әзерләү белән шөгыльләнүче кеше ул. Аның бурычлары булып шулай ук продуктларның ашарга яраклыгын тикшерү, ризыкны әзерләү һәм матур итеп бизәү дә тора. Пешекче һөнәре иң борынгы заманнардан бирле яши. Җир йөзендәге беренче дәүләтләрдә үк сугышчылар өчен һәм патша табыны өчен аш-су әзерләүче махсус кешеләр булган. Беренче аш-су пешерү мәктәпләре моннан 1600 ел элек Римда барлыкка килә. Аш-су сәнгате сугышлар булмаган чакта аеруча нык алга китә. Ә төрле дәүләтләр арасында сәүдә башланса, андагы кухня бик тиз, бик төрле ашларга байый, чөнки яңа экзотик ризыклар пәйда була. Аш-су бүлмәсендәге баш пешекчене шеф-повар, ә аның ярдәмчесен су-шеф дип атыйлар. Салкын цех поварлары кабымлыклар, салатлар ясый, ит цехыныкы ит ризыклары җитештерә. Кайнар цех повары кайнатып, пешереп, кыздырып, төнәтеп әзерләнә торган аш-су өчен, пешекче мичтә пешкән ризыклар өчен җаваплы. Ә инде кондитер без яраткан баллы тәм-томнарны җитештерә. Ә бүген мин сезне Татарстанның иң оста пешекчеләренең берсе Резеда апа Хөсәенова мастер-классына чакырасым килә. Ул безнең милли ризыкларыбызны бар дөньяга таныткан кеше. Әссәламегаләйкем, хөрмәтле Хозур ТВ каналын караучы тамашачыларым. Бүген сезнең белән Тәмле булсын тапшыруын алып баручы Резидә Хөсәенова. Без сезнең белән бүген бик тәмле чизкейк пешерербез, пирог инде ул, бәлеш безнеңчә. Аның өчен безгә камыры өчен он, шикәр комы, йомырка һәм каймак кирәк булачак. Эчлеге өчен инде безнең эремчек, каймак, әз генә манный ярмасы, шикәр комы, йомырка, ванилин кирәк булыр. Безгә инде Менә мондый таба кирәк булачак. Табаның төрле диаметрында алсагыз ярый. Һәм инде безгә һәрбер безнең тамашачыларыбызга аш бүлмәсендә хуҗалары, хуҗабикәләргә бик яхшы гына яшь килен булыша. Менә инде хәзер камырга тотынабыз. Йомырканы башта сытабыз. Шикәр комын кушабыз. Һәм без аны әйбәтләп болгатабыз. Шикәре эреп беткәнчәгә кадәр болгатабыз. Разрыхлитель теста. Шуны бер чәй кашыгы салабыз. Әгәр чәй содасы салсагыз, аны инде уксус белән э, гашенный уксусом дип әйтәбез инде. Аш серкәсе белән нәрсә була икән ул гашенный? Менә шулай камыр күперткечен салабыз. Хәзер инде без монда каймагыбызны өстибез. Һәм миксер белән тагын шулай әкрен генә изәбез. Мичне кабызып җибәрик әле. Безгә 180 градуслы мич кирәк булачак. Менә 180 градуслы безгә. Мин инде әле бер тизрәк кызсын өчен 200 гә куям. Хәзер инде без әкрен генә онын салабыз. Менә инде безнең камырыбыз коймак камырыннан әз генә куерак булырга тиеш. Менә безнең камырыбыз әзер булды. Хәзер табабызны майлыйбыз. Әзер камырыбызны табага салабыз. Менә ул бик тиз әзерләнә торган ризык. Кунаклар килсә дә аны э, тиз генә әзерләп чәй эчерергә, тәмле ризыклар белән шулай әзерләп, тиз әзерләнә торган ризык. Менә камырыбыз безнең әзер. Хәзер инде э, без аның эшен әзерлибез. Эчлеге өчен йомырка кирәк булачак. Йомырканы шулай сытабыз һәм миксер белән йомырканы миксер белән тагын күпертәбез. Һәм аны эремчеккә салабыз. Йомырканы һәр вакытта да, менә камырларга салган вакытта да күпертеп салсагыз, бик әйбәт була. Камырны йомшарта ул. Хәзер каймак салабыз. Шикәр комы өстибез. Әйтеп үткәнемчә, менә ике кашык кына манный э, крупа, шул манный ярмасын салабыз. Һәм бик әз генә ванилин өстәп җибәрәбез. Аны инде чамалап, шулай бал кашыкның э, ышында ванилин инде ул тәм өчен аромат бирә шундый тәмле иттереп. Һәм миксер белән тагын изәбез. Менә шулай. Һәм мин өстенә шулай э, әзер Эчлегебезне, начинкабызны дип әйтәм инде, менә шулай моның өстенә салам. Менә Аллага тапшырдык. Менә табабызны хәзер Аллага тапшырып, 15-20 минутка кайнар мичкә куябыз. Бисмиллахи рахман рахим. Менә мичебез безнең кайнар. Бисмилла рахман рахим. Менә инде безнең ризыгыбыз әзер. Субханалла, машалла. Менә шундый матур иттереп пеште. Менә ничек иттереп ул күперде. Безгә хәзер кайнар кие, без аның өстенә менә каймак калдырган идем, без аны каймакны шулай сертәбез. Менә шулай. Э, каймак ул э, бирә шундый теге э, Йомшартып җибәрә тагын нинең, бу чизкейкның, бу пирогның йомшартып җибәрә. Һәм өстенә без инде шоколад сибәбез. Менә шулай вак угычтан шоколадны тортыбыз өстенә сибәбез. Һәм инде аны бер 10-15 минут суытып, Суыткычка куеп торсак та ярый. Бисмилла рахман рахим. Менә хәзер инде әзер тортыбызны кисәбез. Әзрәк әйтеп үтәм, суытып куярга кирәк. Суытып кискәч җайлырак була. Шундый йомшак, шундый тәмле, шундый матур. М-м-м. Менә шундый йомшак ул, шуның кадәр тәмле ул. Менә искитмәле тәмле ризык ул, хөрмәтле тамашачыларым. Безнең шундый тәмле, татлы ризыгыбыз әзер булды. Ашларыгыз, чәйләрегез тәмле булсын дип әйтәсе килә. Исламдагы хәләл белән хәрам дигән сүзләрнең нәрсә аңлатканын беләбез инде, эйеме? Ә пешекчегә хәләл ризык әзерләгәндә аеруча игътибарлы булырга кирәк. Алай гына да түгел, пешекче үзе әзерләячәк ризыкка кирәк булган продуктларның күләмен дә исәпли белергә тиеш. Ризык әзер булганнан соң, нәрсәдер артык калып кулланылмаса, ул исраф санала. Шулай ук пешекчегә аш бүлмәсендә әдәп саклый белергә кирәк, чәчләрен җыеп куерга кирәк. Ризыктан чәч чыкса, бер дә күңелле булмый. Боларга өстәп кондитер кешеләрнең сәламәтлеген кайгырта белергә, аның өчен ихластан тырышырга тиеш. Ә чынлыкта кондитер һөнәре ул бик кызыклы, рәхәт һөнәр. Ул ризыкны тәмле һәм матур итеп күрергә өйрәтә. Ашар алдыннан бисмилланы гына әйтергә онытмаска кирәк. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вәссәлам бәрәкәт ашауның уртасына иңдерелә. Шуңа сез кырыеннан ашый башлагыз дигән. Тик карагыз аны, пешекче һөнәренә кызыгып, тәм-томны күбрәк ашап җибәрмәгез. Артык күп булганда баллы ризык зыянга гына. Беребезнең дә сәламәтлегебезне исраф итәсебез килми бит, шулаймы? Бүген тапшыруыбызда әзерләп күрсәтелгән ризыкны сез дә ясап карагыз, якыннарыгызны сыйлагыз, ничә рәхмәт сүзе ишетерсез икән. Ә хәзер саубуллашыйк. Әссәламәгаләйкүм вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһү.